Hayırlı kеш, İdil Буе Federal Округында Татарстан гомер озынлыгы буенча беренче урында тора. Хәзер уртача гомер озынлыгы 75 яшькә кадәр җитә. Бу яшны ничек арттырырга, үз сәламәтлегеңне ничек итеп яхшыртырга һәм аңа игътибар булырга медицина һәм дәүләт бу юнәлештә нинди мөмкинлекләр бирә. Кадерле кунаклар белән, экспертлар белән шул хакта сөйләшик. Кадерле кунакларыбыз, игътибар итегез, сезнең каршыгызда 3 тема бар. Шушы 3 теманың икесе зәңгәр һәм кызыл. Кызыл әгәр дә каршылыклы фикер туса, зәңгәр әгәр дә өстәп нәрсәдер әйтәсе килсә басыла. Рәхим итеп куллана аласыз шулай ук төймәләрне дә. Ринат әфәнде, беренче сорау сезгә булыр. Гомер озынлыгы нәрсәгә бәйле соң? Bu бик катлаулы сорау. Чөнки аның сәбәпләре дә күп. Һәм аңа конкрет кына менә шуннан гына тора дип әйтеп булмый. Бу мәсьәләне азрак кына күтәреп чыгар алдыннан мин берничә цифр китереп әйтәсем килә. 1 январьга 24 ел, 2024 елның безнең илдә 146 миллион 145 мең кеше яши. Кеше саны буенча безнең ил дөньяда 8-нче урында тора. Кызганычка каршы 2013 һәм 2015 еллардан соң һәм 2013 елга кадәр бездә балалар туу саны кими. Туган балаларның санына караганда үлгән кешеләрнең саны күбрәк. Менә 2013 елның 1 октябрена узган елга безнең Россиядә 1,60 мең бала туган. Менә январьдан октябрьгә кадәр. Һәм шул ук чорда Россиядә 1,450 мең кеше вафат булган. Ягъни Россиядә 2010 ай ичендә 2023 елны 345 мең кеше кимегән дигән сүз. Бу бит инде кешенең гомеренә дә бәйле, аның гомеренең озынлыгына да бәйле. Монда күбрәк аңларга кирәк инде туучылар саны азрак булу белән бәйле. Алай гына түгел. Чөнки менә бүгенге көндә безнең илдә ир-атларның уртача гомере 68 яшьтә 7 68-дә 7. Хатын-кызларның артыграк. Бу сан Берләшкән Милләтләр оешмасында 192 ил бар. Шул 192 илнең арасында 124 урында торабыз. Ир-атларның гомерләренең озынлыгы буенча. Хатын-кызларның уртача гомер озынлыгы безнең Россиядә 75 яшь, 75 та 10 бөтен инде ул. Әгәр дә бездән тулайын алсак 75 яшь. Менә әгәр дә әһәмият итсәгез, хатын-кызларның уртача гомерләренең уртача озынлыгы белән ир-атларның гомерләренең озынлыгы арасында 10 елга якын бар аерма. Бу башка мондай аерма бүтән бер илдә дә юк. Беләсезме, без әйдәгез соннардан аз гына сәбәпләргә күчигәл. Менә нинди сәбәпләр безнең гомер озынлыгына тәэсир итә? Нинди авырулар, бәлки начар гадәтләр, яшәү рәвеше? Ярый. Әгәр дә без ул сорауга күчсәк, менә кешенең гомер озынлыгына сәбәпче булып тора торган шаракларны 3 зур өлешкә бүлергә мөмкин. Беренчесе һәм иң зурысы ул кешенең үзеннән тора торганы. Ягъни кеше ул сәбәпләргә үзе я киметергә мөмкин, я киресенчә ул сәбәпләрне булдырмаска тырышырга мөмкин. Әгәр дә һәм бу менә беренче төркем bütün сәбәпләр арасында 60%-ын алып тора. Нәрсәләр керә бу 60%-ка? Әгәр дә шул кеше үзе тәэсир итә ала торган сәбәпләрне 100% итеп алсак, шуның 60% кешенең физик хәрәкәтләнүе. 60%. Аны без
табиблар сүзенә күчерсәк, гиподинамия дип атала инде. Ягъни кеше аз хәрәкәтләнә. Моңа аның сәбәпләре бик күп. Менә бит әгәр карасак, дөнья никадәр зуррак, яхшырак булса, менә машиналар бар, лифтлар бар, һәм башкалар. Һәм булар бер яктан кешегә җайлана, аның тормышын җайлый. Икенче яктан караганда ул кешене әзрәк хәрәкәтләндерә. Менә бусысы аның 70%. 70%. Аннары соң икенче булып дөрес инде дөрес туклану. Дөрес туклану. Моны санап китәргә без аны бик еш сөйлибез. Менә табибларга мөрәҗәгать итәрбез, гастроэнтерологларга туклану буенча һәм өченчесе. Һәм өченче урында тора безнең медицина. Медицина. Менә бу урында әйтеп китергә кирәктер. Менә чит илләр белән чагыштырдык, әмма бит чит илләрдә табибка барырга кеше халык куркып тора, чөнки андагы бәяләрне халык күтәрә алмый, күтәрерлек дәрәҗәдә түгел. Бездә дә алынышулар да бар. Менә бездә Аллага шөкер бөтенесе дә бушлай, әйдә кил, колагыңнан булса да тартып, анда табибка күренү мөмкинлеге бар. Россия президенты Владимир Путинның сәламәтлекне саклау милли проекты кысаларында гаять күләмле эшләр башкарыла һәм алар арасында диспансерлаштыру. Без Айдар белән ел дәвамында шуның турында әйтеп киләбез. Халык бу мөмкинлектән файдаланамы һәм диспансерлаштыру аша күпме авырны алдан кисәтеп була бүген? Дөрес, Луиза, дөрес әйттең. Чыннан да без һәр тапшыруда әлеге сүзне әйтеп киләбез һәм аның шушы диспансерлаштыруга кергән тикшерүләрендә мин һәрвакыт әйтеп киләм. Һәм менә әгәр дә менә шушы сәламәтлек саклау өстенлекле ил күләм проекты турында сөйлибез икәнбез, аның составында булган менә шушы диспансеризация һәм профилактик тикшерүләр, алар безнең Россия күләмендә 10 ел дәвамында үткәрелә. Һәм аның нәтиҗәсе менә 2023 елны карасак, менә соннар нәрсә турында сөйли. 100%-тан артык кеше диспансерлаштыруны узган. Әлбәттә, ул тиешле дәрәҗәдә узганмы, тиешле дәрәҗәдә узмаганмы, бу инде табиб кына түгел, кеше үзе шушы җаваплылыгы аның үстендә. Ләкин соннар нәрсә турында сөйли, ул 100%. Һәм менә шушы диспансеризация, ягъни диспансерлаштыру кысаларында иң гади бушлай тәкъдим ителә торган ул гомуми анализлар. Гомуми анализлар, биохимия анализлары, флюорография, иратларда менә шушы онкология тикшеренүе, онкологияга каршы хатын-кызларда маммография һәм нәрсә әйтеп китәргә кирәк. Безнең дәүләт тарафыннан сәламәтлек саклау, Россия сәламәтлек саклау министрлыгы тарафыннан тәкъдим ителгән менә шушы диспансерлаштыру, ул бүгенге көндә 18 яшьтән алып һәр елны һәр кемгә уздырыла. Ләкин менә мин барлык тамашачыларга һәрвакытта да мөрәҗәгать итеп әйтәм, ел ахырын көтү кирәк түгел. Менә мин инде менә шушы көннәрдә беренче этапны уздым. Ягъни миңа бүген 43 яшь, һәм минем яшькә нәрсә карый? Ул гомуми кан анализы, ул флюорография, ул тизәк анализы, ягъни кална скрытую кровь дип әйтәбез инде шулай бит. Ни өчен бу кирәк? Чөнки эчәклектә барлыкка килгән яман шиш авыруын булдырмас өчен аның Татарстанда әлеге авыру бик еш очрый, еш күзәтелә. Менә шушы авыруны кисәтер өчен иң башлангыч дәрәҗәдә менә шушы анализны без бирергә тиеш булабыз. Һәм инде яшькә карап ул сидек анализы булырга мөмкин, катлаулырак анализ булырга мөмкин. Хатын-кызларда инде 40 яшьтән соң маммография уздырыла, аңа кадәр инде УЗИ уздырылырга мөмкин. Менә бу мөмкинлекләр алар барысы да бушлай. Ләкин кызганыч, бүгенге көндә халык безнең нәрсә? Бушлай дигәнгә ул бармый. Яки бушлай булганга без аны көчләп алып китерәбез. Менә мин һәрвакыт аны әйтеп киләм, шулай бит. Теге мөмкинлек бар, килегез, ширатлар юк. Бу ни башкарыла? Гадәттә бит инде анда диспансеризация берәр сырхауланып эләгәсеңдә, әйдәгез узыгыз дип тәкъдим итә. Монда узып барырга кирәк махсус. Төп максаты кеше
үзен сәламәт хис иткән вакытта шушы анализларны бирергә тиеш. Чөнки әгәр дә кеше ОРВИ, грипп, яисә ковид буенча безнең углубленный дип әйтәбез бит, тирәнәйтелгән диспансерлаштыру бар. Әгәр дә кеше тулысынча сау сәламәт түгел икән, яисә авырып тора икән, әлбәттә анализлар һәм диспансеризацияны узарга кирәк түгел. Бүтүнләй сәламәтләнгәннән соң син әлеге анализларны узып, диспансерлаштыруны узып, һәм төгәл билгеле шушы микъдарларны күрергә мөмкин кандагы. Шуңа күрә бу бик әһәмиятле. Рәхмәт, Айдар. Менә без инде берникадәр сәбәпләрен ачыклый башладык Ринат әфәнде белән. Һәм ул әйтте, дөрес туклану ул шулай гомер озынлыгын я арттыра ала, я киметә ала. Менә туклану безнең сәламәтлеккә чыннан да ничек тәэсир итә соң? Организм дөрес формалашсын өчен, үсеше дөрес булсын өчен, һәм инде рухи халәт һәрвакыт яхшы булсын өчен организмда бик күп төрле процесслар башкарыла һәм энергия сарыф ителә. Менә шушы энергияны алыр өчен кеше дөрес итеп тукланырга тиеш, ризык кабул итәргә тиеш. Һәм сәламәтлекнең нигезе ул дөрес туклану. Мин менә дөрес туклануны тагын чагыштырып әйтәсем килә ис алу белән. Менә ис алганда без бит инде нигезен иң яхшы, иң әйбәт, иң нык булган материаллардан салырга тырышабыз. Нәрсәгә? Чөнки бу идеале безнең яшисе бар, аның гомере озын булырга тиеш һәм эксплуатациясе да озын булырга тиеш. Менә кешенең дә, әгәр дә ул дөрес туклана икән, аның гомер озынлыгы да шундый күп була. Һәм менә нинди ризыкларга игътибар бирергә кирәк? Без рекламадан соң ачыкларга тырышырбыз. Гомер озынлыгына тәэсир итүче, турыдан-туры тәэсир итүче бер фактор. Без туклану дидек, озын булсын гомер дисәгез, дөрес тукланырга кирәк дидек. Нинди ризыклар бу? Һәм бүгенге көндә дөрес тә, сыйфатлы да, шул вакытта артык кыйммәт тә булмаган нинди ризыкларга тукланырга? Дөрес туклануның иң мөһим кагыйдәләре бар. Беренче чиратта кеше күпме энергияны кабул итә ризык белән, ул шуның кадәрлене үк исраф итәргә тиеш. Менә көн дәвамында 100% дип алсак рационны, аның 50% булырга тиеш углеводлар, 30% аксым һәм 20% майлар. Һәм менә шушы соннарга тәңгәл китереп, рацион булырга тиеш төрледән төрле. Составында җиләк-җимешләр, яшелчәләр, чикләвек, аксым, ит, балык һәм яшел кузаклылар семьялыгына кергән үсемлекләр дә монда керә. Бу беренче шундый зур кагыйдәсе. Һәм әгәр дә кеше менә кабул иткән ризыкны исраф итмәй икән, аның симерү чире белән авыру мөмкинлеге күбәя. Һәм инде әйтергә кирәк инде туклануына. Ул тәңгәл килергә тиеш. Күпме ашый һәм күпме энергия сарыф ителә, алар бер дәрәҗәдә булырга тиеш. 4-5 мәртәбә ашау. Көнгә? Көнгә. Бик байларча түгелме соң бу? Байларча түгел, азазлап, әмма аның үзенең билгеле бер вакыты булырга тиеш. Иртәнге аш, төшке аш һәм кичке аш. Һаман бер үк вакытта. Һаман бер үк вакытта ашарга кирәк, һәм йоклар алдыннан 2 сәгать кала ашамаска киңәш ителә. Гомер ашамау ничек тәэсир итә? Менә шул уразаның да файдасы зур бит. Менә организмга керергә тиешле бөтен файдалы матдәләр, 40 төрле матдә керергә тиеш, бөтен организмда бара торган процесслар дөрес барсын өчен. Һәм моны алыр өчен инде бөтен төрледән төрле ризыкларны без кабул итәргә тиешбез. Ачтыру организм өчен әйбәт түгел. Димәк, килеш шакласып калган безгә. Монда хәзер безгә каршы 1000 кешенең гомерен кыскартучы иңге шешри торган авырулар исемлегендә билгеле яман шиш белән йөрәк кан тамырлары авырулары. Менә йөрәк кан тамырлары авырулары дигәндә аларны алдан кисәтер өчен бүген нинди яңа алымнар бар? Бу якта медицина алга киткәнме, юкмы? Менә шуның турында да белеп үтмәкче идек, чөнки йөрәк кан авырулары алар билгеле елдан ел арта бара. Шул диспансерлаштыру бәлки үз ролен уйныйдыр, чөнки аларны тиз арада күрәләр, беләләр. Әйе, шулай, менә бу йөрәк кан тамырлары авыруларын киметү чарасы буенча безнең шушы Татарстанның, даже Россиянең милли проекты зур ролен үзенең уйный. Диспансеризация турында һәр күп әйттек инде, мин аны кабатлап әйтеп тормыйм. Диспансеризация бик кирәкле әйбер, алай да өстәп кенә әйтәм. Кеше үзенең организмын, менә без үзебезнең телефон номерыбызны беләбез, үзебезнең паспортны белергә можем. Элементарный әйберләрне кеше үзе өчен, нинди аның давлениесе,
Нинди аның холестерины, начар холестерин дип әйтәбез, липопротеиды низкой плотности безнең өчен ул важныйрак инде. Ничек аның шикәре канда, ничек аның авырлыгы, шундый гади әйберләрне кеше кай вакытта белми. Сорыйсың, сезнең авырлыгыгыз күпме? Юк, үлчәнгәнем юк күптән. Сезнең давлениягыз ничек? Ой, белмим, мин аны үлчәмим. Бу бит менә кешенең элементарный әйберләрне белү дигәнне аңлата. Ул бик зур роль уйный. Менә без машина салу турында әйттек. Мин тоже бер мисал итеп кенә әйтәм. Без машинаны ел сайын ремонтка бирәбез, ел сайын то ясатабыз, майларын алыштырабыз, карыйбыз, сыйпыйбыз, юабыз, барсын да эшлибез. Ә кеше үзенең организмына нишләптер? Шуның хәтлек гади карый, Аллаһ Тәгаләдән, природадан ничек кабул итә, шуның хәтлек камил организм безгә бирелгән. Ул организм үзе белән үзе шуның хәтлек безнең өчен зур әйберләр эшли. И без аңа даже мешать итмәсәк тегән организм үзеннән үзе камил эшләр иде. Без аңа авырлыклар китерәбез. Без күп вакытта нервничаебез. Безнең психологик халәт бик каты, тоже борчулар белән. Ул борчулар бөтенесе китерә. Давлениялар югары булуына мәсәлән. Әз кыймылдыйбыз, әз йөрибез дип әйттек. Ул тоже лишний вес, авырту, симерү, тоже моңа безнең алкоголь, тәмәке тарту. Безнең өчен тәмәке тарту ул бик зур йөрәк кан тамырлары өчен зур зыян китерә торган факторлар. Әлбәттә, бу бик тәген мөһим әйбер. Бер караганда менә шундый ук кешене алсаң, шундый ук рост, шундый ук вес, шундый ук возраст, бөтенесеннән туры килә, берсе тәмәке тарта, берсе тәмәке тартмый. Тәмәке тарта торганыныкы 5 тапкырга йөрәк кан авыруларының осложнениялар, инфарктлар, инсультлар күбрәк. Шуны гына уйлап та яшьләр, менә мине бер яктан бик каты шатландыра, соңгы вакытта яшьләр ничектер хәзер сәламәт яшәү рәвешенә керә башладылар. Мода бар, шул вакыттан инде бер шаукым булып, шушы дәвам итә, мине шатландыра. Илдә барган бер никадәр пропаганда үз эшен аз хәрәкәтләнәбез диде. Менә Айгөлгә бирәсе килә сорау, шуннан да бүгенге көндә кеше бик аз хәрәкәтләнә. Хәтта машинасына утырып 50 метрда булган кибетеннән барып килергән кен. Кайракта үзендә шулай эшләми, гафу итегез, әйтәм. Синең мисалыңда ул аз хәрәкәтләнми, ул бик күп хәрәкәтләнә. Социаль челтәрләргә карасак, ул гомумән фитнес-клубтан чыкмый. Үзе әле хәрәкәтләнми ди. Дөрес чынлап та ялкаулана. Кеше бик ялкаулана, җәяү йөресе килми, хәрәкәтләнәсе килми, спортзалларга йөресе килми. Бу инде ихтияр кеше булмау микән, шул ялкаулык микән инде аның төгәле. Рәхәт тормыш. Рәхәт тормыштыр бәләкәй, тәмле ризык ашарга тырыша бит инде. Мин бер генә тапкыр яшим дигән. Аны бик еш ишетәбез бит инде. Ашап калыйм имеш инде. Шәм белән башлармын әле. Яңа елдан башлармын инде. Иртәгәдән башлармын дип инде. Әлбәттә хәрәкәтләнү кирәк, һәм инде мин чынлап та әгәр дә мин фитнес-клубка барып шөгыльләнмим икән, мәсәлән, мин бер клубта инде 13 ел мин хыянат итмичә шушы клубымда 13 ел шул бер клубта шөгыльләнәм әйе. Һәм әгәр дә мин ул көнне бармый калам икән, миңа җәяү йөрергә кирәк. Мин моны инде мәҗбүр итеп куям. Минем сәгатем бит инде сәгатьтә минем минимум 11,000 адым булырга тиеш һәр көнне. Булды шундый вакытлар, миткенрәк вакыт, пандемия чорларында һәр кичне 10 чакрым йөрүне үземә максат итеп куя идем. Хәзер инде бик өлгереп бетә алмыйм, әмма дә ләкин әлбәттә спортзалга барган көнне көн сайын спортзалга име? Көн сайын өлгермим, атнага 4 көн була. Кая вакытта инде ул минем спорт сумкасы һәр вакытта да машинада. Ул менә ничектер әзгенә буш вакыт булуга машина руль менә үзеннән үзе шул якка кайыра. Ул ничек дип әйтим икән? Ул бер гадәт, әйләнгәнсең. Оннан башка яшәп булмый. Әгәр дә мин 2 көн бармыйм икән, 2 көн шөгыльләнмим икән, 3нче көнне мин үземне начар хис итәм. Мин үземнән ничектер энергиям беткән кебек, көчем җитми кебек. Менә шунда барсам, мин үземә энергия алам. Кирәк тә инде үзеңне. Менә чөнки бит күп вакытта үзеңне җиңеп алып барасың. Ә күпмедер вакыттан соң, күпмедер ел йөргәннән соң бәлки шуннан да ул бер гадәткә әйләнә һәм нәрсәдер җитми башлый. Ярты ел үзеңне мәҗбүр итеп йөрсәң, аннары соң инде өйрәнәсең. Шуннан соң инде үзеннән үзе кереп китәсең, ул аны аңлатып булмый. Ул чынлап та шуның хәтле рәхәт, ул менә спорт белән шөгыльләнү.
мин bütün kişiye təqdim edəm. Ham hərəkətlənib, jəyəv yürü, saf hava sulab, kişilərin... Sizgə qarab hazır tamaşaçılar da ilhamlanğandır, özünün sumkalarını jəyə başlağanlardır. Nə bizə aytıb getdik ki, ömrün qısqartışı ən şaşırtırğan ağrılarına da imə. Həm bizning tağın bugün hər 15-ci kişi Rusiyada şeker ağrıtığından intigə. Dövlət bu kişilərin turmuşlarını jinglaytır üçün bugün nelər işli, həm diabet bilən ağrıtışılarga bugün ixtibar barmı? Rəhmət. Şuna da bik yaş aşırıtırğan ağrılarının birisi, son şuna görə biz sizni bugün birgə şaqırdıq. Rəhmət. Şuna birib tağın bugünkü gündə bizning betində bik iyi qoyub kirənmədik desək də bula, biz rayonlarda yerdik. Rayonlarda yerdik, həm turğa qarab, көзгә көз qarашıb biz şeker ağrıtışılar bilən сөйләштек. Şeker ağrıtışılar arasında biraz, конечно, артып кетті. Соңғы 1-2 yıl ішінде, маңа ковид тағын, наверное, әзірақ қынағына етергіш жасағандар, шекер ауруы білен ауыртушыларының саны көбейді. Әмі ләкин олар өзлері bu şeker ağrıında hazır nişik ittirip bu şeker ağrı bile yaşarga деген вопросны бик көп қоймайлар. Олар үйренділер. Или biz оларны бик көп үйреттік, мен де шулай үйретірғаштан. Шуңа көрә олар бик рәхмәтле. Біріншіден оларға бүгін бүтін федеральный льготникларға да, һәм региональный льготникларға да бүтін нәрсе кейде жетішлі. Даже мына региональный льготниклар әйтәләр, инде біз әзірәк, кажется, инде күбрәк тә олабыз федеральный льготникларға қарағанда деп. Инсулиныбыз бар, Аллаға шүкір. Бір қайданда инсулин біз кіртмейбіз. Өзіміздің Рәсейнің инсулины бар. Инсулинға бір кішідәгін мына керек мұқтаж түгел. Мұқтаж түгел. Онан соң инде бүтән лекарственный, жизнеобеспечивающий дебезін дұрыс әйтсәк, лекарственный препарат, таблеткалар, олар барсы дағын бар. Глюкометр да бар, һәм помпалар, олар инде күптәннән инде бар. Хәзердәген бір кішіге дәген миңа кирәк битеп берсе дәген әйтмәдем. Аннан соң олар инде бик дәген канәгать. Авыртучыларның гомер озынлыгы бүген ничек, артамы, арту ягындамы ничегрәк? Узын айтып буламы максималь? Максимальны озайту ул бөтенседәген врачлардан гына тормый бит. Ул 10%, 15% торырга мөмкин врачлардан. Калганы аларның үзләреннән тора. Оларның инде яшәү рәвешенә әйләндерәләр бу диабетны. Һәм диабетны кайчан диабет ул бераз бик тәген шундый ничек әйтергә инде явызрак авыру, ул сиздермичә генә килеп керә. Аның әле 1-5 елда, 10 елда белмәскә мөмкин кеше диабет белән авыртканын, кайчан инде аның осложнениялары күренә башлый, ул аның осложнение дип уйламый, минем хәлем бетә менә шушындый мине тирлеймен. Менә диспансерлаштыруга барса, күренсә табибларга белер иде. Әйе, менә шуны соңырак калып башлыйлар. Менә алар ни дәрәҗәдә улаңа врачка мөрәҗәгать итә, шул вакыттан башлап инде ул күчә, бөтен врач инде диагнозны куя, даруларны аңа бирә, менә шушындый һәм ничек яшәргә кирәк, ничек тукланырга икәнен әйтә. Әмма ләкин калганын үзендә. Әйе, безнең 1 минут вакытыбыз калып бара. Ринат абый, сездән башладык, сезнең белән тамамлыйк. Озак яшим дисәң, нәрсәгә игътибар бирергә кирәк? Гади генә киңәшләр, кыска гына гади генә киңәшләр мөмкин булса, Ринат абый. 1 минут эчендә әйтергә менә сөйләп киткәннәрнең барсында, әгәр дә халык безне диккәт белән тыңлап, карап, әгәр дә бу безнең биргән киңәшләрне тотса, ул аларның гомерен озайтырга бер этәриш булып торачак. Мин әле бераз гына өстәп тә әйтмәкчием. Чөнки бигрәк тә иратларга һәм яшьләргә карата. Чөнки безнең илдә иратлар күбрәк үлә. Менә трудоспособный возраст дибез инде. Кешенең эшләү сәләте вакытында 100 үлгән кешенең 80-и иратлар. Ягъни 80%. Аннары соңгы 20-25 ел эчендә bütün авырулар, bütün дөньяда бу безнең илдә генә түгел, яшәрәләр. Шул ук йөрәк авырулары, яман шишләр, диабет, менә алар хәтта менә инфаркт миокарда.
элегрәк ул инде олы яшьтәге кешеләрдә генә була торган дип уйлыйлар идек. Хәзер даже хәтта мәктәп яшендәге балалар бик сирәк булса да, мәктәп яшендәге балаларда да инфаркт булырга мөмкин. Мин инде ул онкология турында, яман шеш турында әйтеп тә тормыйм. Чөнки әгәр дә онкодиспансерга барса, анда бүтән яшьләр шунда җыелган кебек була. Шуңа күрә безнең киңәшләрне тотсагыз, аларны үтәсәгез, үзегезнең гомерегезне озайтырсыз. Әле тагын менә шуңа өстәп, кеше гомерен озынайтучы берничә фактор бар. Ул авылда яшәү, сез әйтеп киткән дөрес туклану, табибларга күренү, физик күнегүләр һәм бәхетле гаилә. Соңгысы 10 елга озынайта икән кеше гомерен. Шуңа күрә бәхетле гаиләләрдә яшәү. Һәрбер кешенең озак яшисе килә, яшисегез килсә, сәбәбен дә кылыгыз. Исән сау булыгыз. Озак яшик. Рәхмәт.